Абдулла Тукай. Жіктіріп барат Қазанға, кеттім тұп-туры қарап, шаптыраларны көтер, сұққалап та тартқалап, кеше шатлық білән нұрлар шешіп, ай ялтырай, ескен әкрен жел білән япрақ ағашлар қалтырай, һәр тарафтан. Ул миңа тигәнләни җырлый, күккай нәрсәдәндер күз эленгән һәм тәмам баскан йокы. Бер заман ачсам күзем, бер төрле яп-япкыр күрәм. Ах, бу нинди аерылу, гомеремдә бер тапкыр күрәм. Сал буенда хуш, бәхет бу, эй минем торган җирем, мин болай, шулай итәм дип, төрле уй кырган җирем. Хуш гомер иткән шәһәр, инде еракта калдыгыз. Ах, таныш чырлар, яман күздән дә сез югалдыгыз. Эш поша, яна йөрәк, хәсрәт эчендә, уйда мин, ичмасам иптәш тә юк, тик икәүбез, уйда мин. Бер тавыш килде колакка, яңгырады бер заман. Тор шәкер, җиттек Казанга, алдыбызда бит Казан. Бу тавыш бик ачты күңелемне, шатлыгымдан җан янам. Әйдә, шап күчер Казанга, атларыңны кур, на. Әйтә иртәнге намазга, бик матур моңлы азан. Эй Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Мондадыр безнең бабайлар, түрләре, пышмаклары. Мондадыр дәртле күңелнең хурлары, оҗмахлары. Монда хикмәт, мәгърифәт, монда гыйрфан, монда нур. Монда минем нечкә билем, җәннәтем һәм монда хур.